Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والجان ونور قلوب بأهل التوحيد والإيمان وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ومواعظ آية القرآن وكما قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Бу фани дөньяны һәм ахирәт дөньясын яратучы, дөньяга бөтен җанлы һәм җансыз мәхлукатны тәрбия кылып барлыкка китереп, адәм баласын бөтен мәхлукаттан да өстен итеп, акыл нигъмәте белән нигъмәтләндереп, камил рәвештә дөньяга барыбызны да фитрый иман белән яратучы, ягъни Аллаһы Тәгалә бар, бер дип, Аллаһны танучы буларак дөньяга барлыкка китерүче, безләрне дөньяда ризыкландыручы да, хәрәкәтләндерүче дә, изгелек юлында йөрер өчен камил рәвештә аяклар, әгъзалар бирде. Изгелек кылыр өчен куллар, эшләп мал табыр өчен, хәрәкәтләнер өчен әгъзаны камил буларак яратты. Хәерле сүзләр сөйләр өчен безгә тел белән, ишетер өчен, күрер өчен төрле әгъзаларны камил рәвештә безләргә яратып, Безләргә хезмәт кылсыннар өчен, дөньяда да, ахирәттә дә бәхет-сәгадәткә ирешер өчен шундый безне камил рәвештә яратучы, дөньяда ризыкландыручы да, хәрәкәтләндерүче дә Раббымыз Аллаһка шөкраналарыбыз, хәмде-сәнәләребез, мактауларыбыз һәм рәхмәтләребез булса иде, я Рабби. Хөрмәтле мөселманнар, Безләргә һидаять юлын өйрәтер өчен җибәрелмеш ахирәт көненең бөек Расүле, сөекле пигамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу аләйһи вә сәлләмгә салават вә догаларыбыз ирешсә иде. Җомга көннәрендә кылган догаларыбыз сәбәпле Аллаһу субханәһу вә тәгалә дөньяны иман белән ташлап Аллаһ каршына юнәлгән барча мөэмин мөселманнарның да Аллаһ Раббымыз дәрәҗәләрен күтәреп, Җаннарын тыныч кылып, урыннарын җәннәттә кылса иде, я Рабби. Ике җомга арасында кылган хаталарыбыз булса, Раббым, гафу итеп, кылган изгелекләребезне үзенең киң рәхмәте белән кабуллардан кылса иде. Хөрмәтле мөселманнар, газиз дин кардәшләрем! Ерак юлларны якын итеп, иман өндәвен ишетеп, бүген җомга көне бит, бәйрәм көне, изге көн дип Аллаһны зекер кылырга, Дөнья эшләребезне читкә кылып, Аллаһ куеп, читкә куеп, Аллаһка итагать кылырга дигән ният белән җыелган бу гыйбадәтханәгә, Аллаһ йортына, хөрмәтле мөхтәрәм мөселманнар, динебез Ислам диненең күркәм сәламе белән сезне сәламлибез. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөбарәк булсын бүгенге җомга көнебез. Раббым Аллаһ, киләчәк җомгаларында тынычлык белә, иминлек белә күрергә безгә насыйп вә мияссәр әйләсә иде. Хөрмәтле мөселманнар, без барыбыз да үзебезне мөселман дип әйтәбез, саныйбыз, камил мөселман буларак тормыш кичерергә, яшәргә тырышабыз. Мәгәр чын мөселман, камил мөселман кеше кем ул? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш чын мөселман кешесе? Әлбәттә, без моны бик яхшы аңлау кирәк. Көненә башкарыла торган биш вакыт намазыбыз, елына бер тапкыр бер ай тота торган уразабыз, Гомеребезгә бер тапкыр фарыз буларак йөкләнгән хаҗыбыз, зәкятыбыз, башка гамәлләребезне үтәп без камил мөселманмы соң? Әлбәттә, чын мөселман кеше нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Гамәленнән кала, шушы гыйбадәтеннән кала нинди бурычлары Раббысы алдында, гаиләсе алдында, туганнары, якыннары алдында мөселманның нинди вазифалары бар? Шуларны, әлбәттә, без сезнең белән беләбезме? Әлбәттә, һәрбер кеше дә үзен мөселман итеп саный. Сорасак инде, син кем дип, мин намаз укучы, гыйбадәт кылучы ди, харамнан тыелырга тырыша кеше. Мәгәр Раббысы алдында булган бурычларыннан кала, башка өммәте алдында, гаиләсе, инде ни туганнары алдында булган бурычын Камил рәвештә үтәмәскә мөмкин, намазын укыса да, уразасын тотса, башка эшләрен башкарса да, мәгәр бу эшләргә салкын карарга мөмкин кеше. Һәрберебез дә без камиллеккә ирешергә омтылырга тиеш. Камил рәвештә чын мөселман булырга омтылырга тиешлебез. Бөтен яктан да. Киемебез, сөйләшүебез, эшебез, аралашуыбыз, гамәлебез бөтенесе дә мөселманнарга хас булган буларак булырга тиеш, әлбәттә. Беренче чиратта Аллаһ каршында бурычыбыз булса, әле моның белән генә тәмамланмый. Гыйбадәт белән генә. Кайвакытта без инде шуның белән генә чикләнәбез дә тукталабыз. Башка үзебезне мөселман дип санап, тәкәбберлек белән гомер кичерәбез, әлбәттә. Әлбәттә, адәм баласы һәрвакыт камиллеккә омтылырга тиеш. Камил мөселман ул үзенең Раббысы белән камил мөнәсәбәттә булган кеше. Аллаһ белән камил мөнәсәбәттә. Пәйгамбәребезне үрнәк итеп куеп, аның тормышын үрнәк буларак кабул итеп, Яшәргә омтылырга тиеш, әлбәттә, камил мөселман кеше. Әйләнә-тирәдәгеләр белән, гаиләсе белән, башкалар белән ни менәс яхшы мөнәсәбәт төзергә омтылырга кирәк кешегә. Мәгәр ул мөнәсәбәтләр, аларга карата булган бурычларыбыз нинди соң? Тарихи яктан карасак та, һәрвакыт гаилә өстендә беренче бурычыбыз ир-ат кеше, гаиләдә хуҗа кеше. Гаилә өчен җавап бирүче кеше Аллаһ каршында, инде үзенең тормыш иптәше, балалары өчен Аллаһ алдында җавап бирергә тиешле. Ир-атның төп бурычы, үзенең гаиләсендә Аллаһ Раббымызны танырга өйрәтү, хәләл белән тукландыру, гыйбадәткә балаларын, тормыш иптәшен өйрәтү, аңлату, динне аларга өйрәтү өстендә эшләргә тиеш. Гаиләсе хәләл белән тукланып, гаиләсен Аллаһның газабыннан саклау өстендә эшләргә тиеш ир-ат кеше. Һәм әлбәттә, куллукум рагин сөекле пәйгамбәребез дә бит куллукум рагин вә куллукум мәс'улун ган рагиятихи диде. Бер хадисендә һәрбер кеше дә көтүче, җаваплы кеше диде. Һәрбер ир-ат кеше. Әлбәттә, эр-раҗулу инде ир-ат кеше үзенең гаиләсе өчен җаваплы кеше. Һәм Аллаһ Раббымыз Коръәни Кәримдә дә ир кешегә шундый зур бурыч йөкләде, әстәгыйзу билләһ. Я әйюһәлләзина аману ку әнфусакум ва әһликум наран. Әй иман китерүчеләр, ир-атлар монда бигрәк тә ир кешегә бу ку әнфусакум. Үзегезне Гаилә әһелләрегезне җәһәннәм утыннан саклагыз, диде. Ничек саклау? Әлбәттә, гаиләбезне иман юлына өйрәтү, гыйбадәткә өйрәтү, Аллаһны танырга өйрәтү, бу ир-ат кешенең өстендәге зур бурычы. Һәм кайвакытта шундый очрак була, гаиләдә хатыны намазда, балалары намазда, ир-ат кеше намазда түгел. Аллаһка итагать кылмыйча яши. Бу ир кеше ничек җавап бирә бу гаиләсе өчен, әлбәттә? Моны зур бурыч икәнлеген онытмау кирәк. Беркайчан да. Һәм шундый очраклар була, кайчан ир-ат кеше үзе Аллаһны танып яши, гыйбадәт кылып яши, мәгәр гаиләсе өчен уйламый бу мәсьәләне, тәэмин итә, мал таба, гаиләсен бөтен яктан камилләштерергә тырыша, мәгәр рухи яктан ныгытмый, җәһәннәм утыннан сакларга омтылмый гаиләсенә, бу аның өстендәге бурычы икәнлеген онытып җибәрә. Гаиләң үрнәк булсын өчен, әлбәттә, беренче очракта гаиләне иманлы тәрбияләү кирәк. Ир-ат кеше, әлбәттә, мөселманнар, ир-ат кешегә Аллаһ Тәгалә йөкләде ислам байрагын алып бару, имам кеше дә ир кеше, хатын-кыз була алмый. Әлбәттә, гаилә өчен дә җаваплы ир кеше. Һәм без инде ниндидер хата кылса мөселман кеше, башка Аллаһны танымаганнар аңа карап, динне шушындый дип уйлыйлар. Юк. Ислам дине Әлбәттә, бер кешегә карап кына үрнәк була алмый. Шәригатебез мөселман кеше ялгышырга да мөмкин, хаталанырга да мөмкин, мәгәр ислам дине ул камил. Бармак күрсәтеп, тертеп күрсәтергә мөмкиннәр Аллаһны танымаганнар. Һәм инде күп кенә очракта без мәчеткә йөреп намаз укыйбыз, мәгәр ислам дине кушканча яшәмибез. Гаиләбездә дә дин буенча яшәмибез. Туганнар белән дә гаилә дин буенча мөнәсәбәт кормыйбыз. Күрше хакын, ата-ана хакын камил рәвештә үтәми кеше. Бу шәригатьнең төп бурычларының берсе икәнлеген онытып җибәрәбез. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам алдагы бер хәдисендә иман күзлегеннән иң камил мөселман, иң камил мөселман әхлагы дөрес булган мөселман диде. Намазы да түгел, гыйбадәте дә түгел, әхлагы, үзен тотышы, үзенең йөреше, Аллаһ кушканча яшәвеше үрнәк булган кеше камил мөселман кеше. Әлбәттә, Аллаһ Раббымызның Расуле безгә мөселман кеше намуслы булу, көчле булу, ныклы иманлы булу, ихлас булырга һәм камиллеккә омтылырга тиешлекне өндәде. Аллаһы Тәгаләнең лаеклы кылы булырга теләгән, чын мөселман булган кеше бөтен яктан да камил булырга омтылырга тиеш. Һәм икейөзлелек булырга тиеш түгел беркайчан да. Бу очрак та бездә булырга мөмкин. Чөнки кайвакыт без инде мәчеткә киләбез. Чиста, пакъланып, матур киемнәр киенеп, исле майлар сөртенеп, мәчеттә матур итеп намаз укыйбыз, гамәл кылабыз. Кире китәбез. Мәчеттә Аллаһка буйсынып яшибез. Бернинди сүгенү юк, ялган сөйләү юк кеше җомга көнен бигрәк тә алыйк, әлбәттә, бер сәгать өчен, тормышының бер сәгатен. Ялган да сөйләми, кешегә дә гаепләми, рәнҗетми дә. Мәгәр мәчеттән чыгу белән кеше башка. Аллаһ каршыннан киттем дип уйлый, Аллаһ Тәгалә мәчеттә генә күрми, һәрвакыт безне күреп тора. Аллаһ йортына килеп бер сәгать кенә безгә, әлбәттә, ниндидер бер үзебезгә үзгәреш булырга тиеш түгел. Юк, без тормышыбызны үзгәртү өстендә яшә омтылырга, эшләргә тиешле. Моннан кайткач, Гаиләсендә хатынына да башка мөнәсәбәт, дин буенча түгел. Кычкыру, рәнҗетү, сүгенү, гаепләү, кул күтәрү кешенең. Туганына да карата бөтенләй башкача мөнәсәбәт, дин буенча түгел, шәригать кушканча түгел. Намазы нинди намаз бу кешенең? Буш намаз, чөнки шәригать моның белән генә чикләнмәде. Урамга чыккач кеше башка тәртипсезлек юлында. Сүгенә дә, харамын да куллана. Хәләлне дә оныта, ялганына да бата, бөтенесенә дә. Әлбәттә, бу икейөзлелек. Бу динебезнең бер сәгатен куллану, шәригатьне бер сәгатькә куллану, Аллаһтан бер сәгать куркып яшәү. Икейөзлелек булырга тиеш түгел мөселманда. Ләкин без бөтен яклап камил булып омтылырга яшәргә тиешле. Әлбәттә, җирдә мөселман икән син, бөтен җирдә дә мөселман булу кирәк. Бу авыр кешегә, инде кеше авыр дип үзенә кабул итергә мөмкин. Юк, әлбәттә, авыр түгел, чөнки адәм баласы Аллаһ Тәгаләдән чын курку белән курыкса, бөтен җирдә дә Раббым Аллаһ син күреп торучы, ишетәсең бөтен нәрсәне. Аллаһ Тәгалә бу эштән риза микән минем дип һәрвакыт Аллаһны искә төшереп йөрсә, камиллеккә омтылачак. Кешелек дөньясы бәхетле булыйм дисә, камиллеккә омтылу кирәк. Һәрбер кешегә дә. Бөтенебезне, инде без бер-беребезне үзгәртү өстендә, бер-беребезгә йомшаклык белән мөнәсәбәт күрсәтеп яшәргә тиешле. Һәм кешелек кешенең күңелендә нәфрәт, ачу булып, гайбәт булып, рәнҗетү булып, башкалардан үзен өстен тоту бар икән, бу камил мөселман түгел кеше. Юк, әлбәттә, инде һәр елны хаҗга барып та, һәр ай саен уразасын тотып та, бер туктаусыз садакасын биреп тә, мәчетләр төзетеп, башка изге эшләр эшләп кеше яшәсә дә мәгәр, бу гына шәригать түгел, бу гына дин түгел. Дини үзен мөселман дип санаган кеше бөтен яктан камил булырга һәм гамәлдән кала мөнәсәбәт зур урында тора. Сөекле пәйгамбәребез нинди булды? Күршесенә ничек итеп яшәде, мөнәсәбәте, туганына, гаиләсенә, тормыш иптәше, балалар, туганнарына, башкаларга, башка мөселманнарга, дин юлында булмаган кешеләргә, шәригатькә каршы килүчеләргә нинди мөнәсәбәт корды? Менә шушы безгә дәрес булырга тиеш, хөрмәтле дин кардәшләрем. Хөрмәтле мөселманнар, газиз дин кардәшләрем, әлбәттә, сөекле Расулебезнең хулку хулкухул Коръән диде. Пәйгамбәребез инде аның холкы Коръән иде. Аның холкы, аның яшәвеше бөтенләй тормышы Коръәннән иде. Һәм Коръән ничек итеп безгә куша, шуны тулы итеп кабул итәргә кирәк. Аның биш вакыт намазлары гыйбадәтләрен генә түгел, хәләл ризыгын гына түгел, хатынына карата да, туганына да, балаларына карата да нинди мөнәсәбәт икәнлеген Коръән өйрәтте. Һәм иң зур бурычы ир кешенең беркайчан да онытмау кирәк. Аллаһы Тәгалә каршында җавап бирергә гаиләсе өчен, хатыны, балалары өчен җавап бирәчәк икәнлеген онытмау кирәк.